Olg'a taба devam etamiz. Zo'r Chirkli ovulida to'yib o'sgan Suleymanova Nazira Alijon qizi bugun 6 mart kunini 60 yoshlik yubileyli tug'ilgan kunini qarshilaydi. Ko'rkam g'amir bayrami bilan ixlosdan ona o'g'li Aysa, kelini Ramila, o'g'li Musa, kelini Elvira, qizi Maryam, kuyovi Talib ham aniqlari Umar, Amira, Usmon, Jamila, Laysan, Shamil ham Amina qutlab jilli tilaklarini yetkiralar. Yaratgan aniyimiz ruxsat etsini motor tug'an kuning bilan tabrik etargan. Anilarning haqqi bek ulug'. Biz buni birgina esdan chiqarmay yashaymiz. Bor qilgan igiliging uchun rahmatlar aytib, oldingda tubangina boshimizni iyamiz. Aniyimizni bir qo'yshonda og'ir chog'i yo'qsiman. U g'umrda da uftanib, zorlanib yashagani yo'q. Hozir yashavining ma'nosi aniqlarin yaratib o'stirishga yordam etadi. Aniqlari da onu o'lib yaratalar. Kiyev ham kelinlari uchun ul qo'ynina to'g'il, ikkinchi anilari bo'la oldi. Gil do'st kelish, bek motor oralashib g'umr kechira. Endi aniyimizning pishirgan tamli oshlari. Onun isi yiroqdan qo'noq tabini ortidan chaqirgan simon bo'ladi. Ул үз өйендә кунаклар каршыларга да ярата, туганнарыбыз да аңа килергә ашкынып торалар. Улы жанлы әниебез, кутлыйбыз сине матур туган көнең белән. Ихластан телибез сиңа кояштай озын гомер. Син исән булсаң, без әле узак бала, сабый булырбыз. Шунардан да улы бәхет бармыни? Безнең өчен иң кадерле булган, хөрмәтле, газиз кешебез. Бүген синең туган көнең. Димәк, безнең өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, бездә булмас идек. Син тумасаң, бездә тумас идек. Сиңа кырыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Озын гомер сиңа әнкәй. Көннәр якты булсын өчен әни кирәк. Йокы татлы булсын өчен әни кирәк. Җил давылдан саклар өчен әни кирәк. Усаллардан яклар өчен әни кирәк. Ашлар тәмле булсын өчен әни кирәк. Дөнья ямьле булсын өчен әни кирәк. Дөньяда иң кирәк кеше әни димәк. Әниебез, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем. Зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Biz еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса, синең өчен җаныбызны бирербез. Синдә әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсләниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын. Бәхетең белән бергә яшәле син бәрәкәттә, терәк булып гомергә. Кадерле Назира Алижановна, матур юбилеегыз кутлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Sağışlanma doğan gününde Yıllarım uzsa da Köngüllerim tulsa da Şadlıkta ötsün senin Bugünkü doğan günün Yıllarım uzsa da Köngüllerim tulsa da Şadlıkta ötsün senin Bugünkü doğan günün Bu dünyanın madurluğunu küresin Yaşıl birle bit birgenne Seni hürmet etip bugün bize de Tebrikliybiz tuğan gününde Tebrikliybiz tuğan gününde Yıllarım olsa da Köngüllerim tulsa da Şadlıkta ötsün senin Bugünkü tuğan günün
bilesi. Alдағы